Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кум сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил исемендәге бүләкләр лауреаты, халыкара класслы спорт остасы, Россия балалар фондының Татарстан бүлеге җитәкчесе Салават Фатхетдинов. Исәнмесез, Салават әфәнде. Исәнмесез. Салават зәки, сез эстрадага шактый соң килгән кеше дип әйтергә кирәктер. 29 яшьләр тирәсендә инде сез ныклап тавыш бирдегез. Бүгенге үлчәмнәр белән караганда бу шактый теге яшь булган кебек. Үзегез ничек уйлыйсыз? Салават иртәрәк үзенең тавышын белдерә алган булыр идеме? Һәр нәрсәнең, һәр эшнең, һәр башланган эшнең үз вакыты дисез. Үз вакыты була. Алла Тәгалә шулай язгандыр инде. Бәлки алдарак башлаган булсам, икенче төрле язмыш булыр иде. Соңрак башлаган булсам, бәлки икенче язмыш булыр иде. Мин үкенмим. Балачактан яшь вакыттан спортчы булырга хыялланган егетнең сәнгать юлына кирип китүенә нинди итәргеч булды? Безнең яшь вакытта шу ни бар иде? Анкета тутыру. Яраткан кино, индийский дип язганмын. Яраткан җырың хәтерләмим. Яраткан исемең, яраткан шөгылең һәм бер графа була торган иде. Кем буласың килә? Шуны язганмын. Хоккейист я артист дип. Башкортстаннан күченеп килгәндә ни өчен сез турыдан-туры Казанга төпләнмәдегез, Аккалага? Шаллы шәһәрендә 90-нчы елларда яши алган кеше ул илнең бөтен пишмагында яши ала. Ул үзенә күрә куркыныч та, кызык та. Мин аны ни дип атыйм Шаллыны һәр вакытта. Город интригант. Нәрсә чыкса да Шалдан чыга иде. Яхшысы да, йоманы да Шалдан чыга иде. Сезнең эстрада театрында чыгыш ясаган, әле халыкка ул кадәр таныш булмаган кешеләрне тамашачылар менә шулай итеп сөйлиләр иде. Менә бу тенденция бүгендә яшиме? Менә ул Салаватта эшли. Бармы андый марка? Тоталармы? Мин аларны бик каты сүгәм. Бик каты моральны кыйныйм. Мин аларны мыскыл итмим. Мин аларны сәхнәнең артында ничек яшәргә өйрәтәм. Сәхнәнең алданың бик матур. Бар да кул чаба, синең бар да котлый, бар да ярата. Ләкин ул мизгел, ул 2 сәгатькә Эйфория. Сузылган бер эйфория. Ялган эйфория. Менә сез сәнгатьтәме ул, тормыштамы, спорттамы, сез һәр вакытта каршылыклы шәхес. Сезне яратучылар да бар, тәнкыйтьләүчеләр да бар, күрә алмаучылар да бар, хуплаучылар да бар. Менә шушындый характерыгыз дип әйтик инде, әйме, каршылыклы. Ул сезгә комфортмы, уңайлымы ул сезгә яшәр өчен? Әллә сез үзегездә барбер нәрсәне дә булса үзгәртергә телисезме, әллә инде соңмы инде үзгәртергә? Данил, менә мин хәзер инде элегрәк бу сорауны биргән булсалар, инде мин аны бик гади итеп кенә башкачарак итеп җавап бирер идем. Мин хәзер соңгы әйтегән елларда үземнең ялгышлык аркасында бик күп үземне борчуларга салдым. Бу минем гадилек, бу минем бер катлылык. Менә сез татар эстрадасына үзенчәлекле башкару алымы алып кергән җырчы. Ул чорда дип әйтгәндә җырлый белгән һәр кеше Салават Фатхетдиновка ошатып җырлады. Соңрак аңа белгечләр салаватизм дигән термин бирделәр. Менә бу күренешкә сез иштән генә сөендегезме, тыштан киендегезме? Ничек аңлатасыз менә бу феноменны? Әйтәм бит, мин берәбергә шаккатмыйм. Мине аптыратып булмый. Минең бар да Алла кулында, мин булганына куанам. Мин менә ничек бар? Теге уш китмәле, шаккатмалы талант дип әйтмим мин үземне. Минем самаклар бик күп. Кайсына уңыш, бәхет илмәгән, кайсына әзрәк илмәгән. Менә миңа нишләптер күбрәк илмәгән. Ләкин мин аны вакытында сизеп алып, шуның белән кулландым гына.
Миннән 100 тапа талантлы кешеләр бар. Мин җыр буенча гына дип әйтмим. Сәнгатьтә бик талантлы кешеләр бар. Кемдер үзен күрсәтә алмый, кемдер кайсындыр күрә алмыйлар, күреп бетерә алмыйлар. Шуңа күрә мин бер вакытта шакатмыйм үземә дә. Миңа бу сорауларны бик күп биргәннәре бар. Менә концерттан элек бит инде концерттан яздырып алабыз да, DVD-ны сатуга куябыз. Шуны бер тапкырда кирегә караганым юк. Нәрсә булды икән, чәчем ничек калды икән, колагым күренәме икән, галстугым кыек микән. Ничек бар? Шулай. Шулай кабул иттем үземне. Фонограммага бер тапкыр җырламадым. Начар җырлаган чакларында бар. Үземне үзем бик канәгатьләнгән чакларында була. Шуңа күрә мин ничек бар, шулай мине кабул итәргә кирәк. Менә җырчы булыр өчен бит әле ул үзенчәлекле тавыш кына түгел, үзенчәлекле репертуар да дибез. Әлбәттә, сез эстрадага кергән чорларда җыр сату базары андый күренеш юк иде. Бүгенге көндә бездә эстрадада җыр базары дип әйтик барлыкка килде. Һәркемнең үз җыры, ул аны сатып ала, ул аның шәхси милке, башка кеше аны җырлый алмый, җырласа аны судка бирәләр. Кайбер җырчылар тарафыннан шундый да фикер яңгырый. Менә булай итеп, без җырны үтермибез микән? Башка кеше җырласа, ул җырны бәлки яхшырак та җырлар иде. Ягъни җыр я үлә, я атылып халыкка тарала. Сезнең фикрегез, сезнең җырларны башка кеше җырлый алмый торган җырларыгыз бармы сезнең? Үтерә, Җырламаска тиеш дип әйтик. үтерә дигән сүз дөресрәктер. Чөнки Илһам абыйның репертуарын мин карадым. Әлфи Абзалованың репертуарын яттан беләм. Менә аларның 100-дән артык 150 шамасы җырлары бар. Минеке 600-дән артык. Кирәк булганмы ул миңа шу 600 җыр? Күрәсең, заманага ияреп мин дә кирип киткәнмендер. Аның кай вакытта җырлый алмый торганында җырлыйсың, җырлыйсы килмәгәндә җырлыйсың. Бу дөрес түгел. Ничек җыр шушы базарга кирип киттек? Чөнки демократияны гади халык бит аны бик дөрес аңламый. Ул демократия дигән сүзне ул йөгереп барып кешенең башына тоттырган сугып була икән, яисә йөзенә кычкырып әйтәсең икән, ул шушыны демократия дип уйлый ул. Бу җыр базарына мин әлбәттә һәрбер шагыйрь дә, җырчы да, музыкант та үзенең хезмәтенә үзе уйлап чыгарган интеллектуаль байлыгына тиешле бәясен алырга тиеш. Башка шу өстә торучы оешмалардандыр инде ул, дип уйлыйм мин. Сәнгатькә кагылышлы оешмалар бернинди чара күрмәгәч, менә шушы әйбер килеп чыкты. Һәркем җыр сата. Әле шакатасың әле. Ул җырны язган өчен ул кешенең кулын сындырырга кирәк кай вакытта. Әле шуны кемдер сатып ала? Ул менә минем бер дустым бар, әйтмим инде кем икән. Миңа җырны алып килә. Сиңа бирмәсәң, син үпкәрисең ди. Аның сүзнең кем турда икән барган. Баштан ук уйытка салып куя яхшылап. Сүзнең кем турда барган күп кеше белә. Алып килә, менә кара җырлар ди. Давай тизгенә кара да ди. Син алмасаң, син яхшымаса, шират торалар ди. Сатам тегеләргә ди. Көлә. Беренче көнә шатырдабыз, алдылар ди. Сатып алалар ди. Бер җырлый белмәгән. Тавыш булмаган кеше сатып ала. Шуңа шаката. Тәй кеше. Белмим, сәхнәгә менгәч үзен кеше дип хис итә микән, популяр дип хис итә микән. Мин уйлыйм, бер шир дип уйлыйм инде. Бу сәхнә шире, белмим инде, бу артист эшенә булган мәхәббәт дип тә карагырамыдыр инде аны. Менә мин бит инде хәзер ничә ел институтта кафедра җитәклим. Бер җыры белмәгәннәр килә. Кай вакытта. Шуны күрәм. Юк ди, менә без укысыбыз килә. Сездә укысыбыз килә. Әйтәм, балам,
Беләм, моның тавышы да уграк раз килә. 178 мең быел. Әйе, уртача сумма Орташа сумма. түләүле. 178 мең түләп, атасы анасы җилкәсенә утыртып, бер булмаган тавышы белән 5 ел укытучыларны интектереп, Юкка акча сарыф итеп. җыр сатып алып, Җыр сатып алып. йөрешәктә, шуннан соң ире куып чыгарайынданы, или ата-анасы баш тарта да, шуннан соң ул беренче елдан соң яңа профессия эзли башлый. Шушы әбер булмасын өчен башлап әйтәм, балам, әйтеп карыйм яхшылап, юк бит синнән димен. Юк, бар менә мине күршеләр әйттеләр, бик матур җырлыйсың дип әйттеләр. Мин укыйсым килә. Әйтәм, әйдәм син икенче урынга тәкъдим итәм. Шалтыратам, сөйләшәм, киңәшәшәм, әйдә икенче урынга укыр. Бәлки сине икенче профессия яшеренеп ятадыр дип әйтеп карыйм да, менә мине гафу итсеннәр, андай балалар күп булды. Шуны аңламагач, мин бит буларны сәбәләп бетәсен беләм азагын. Әйе. Ана мыскылта башлыйм. Син көзгегә кара. Син кем соң син? Менә шушында артист буламы? Сине бит дип ничен мыскылтам, тизрәк ташласын да профессиясын үзгәртсен дип. Мин беләм инде, әлбәттә, теге кеше баласын рәнҗитергә минем хакым юк. Шулай. Но минең икенче профессия итерәсем килә. Дөрес юлга бастыру. Дөрес юлга басмас микән дим. Чөнки килеп караганнары булды. 3 ел укыганнан соң я куып чыгарабыз, я үзләре китәләр, я укый алмыйлар. Чөнки менә бу ни сәхнәгә хәзер йөрелеп, изерлеп менә торган заман бетеп бара. Аллага шөкер дип әйтик. Әйтегез әле, менә ул инде яшьләргә дә бәлки киңәш булыр. Бүгенге көндә җырлап тамак туйдырып, гаиләне алып барып буламы? Мин булай дип әйтәм. Менә бик матур сорау бирдең. Мин булай дип әйтәм. Җырлап күрсәтәләр дә инде, аннан соң тыңлыйм. Мен әйтәм, балам, шушы тавышың белән үзеңне киендереп, иреңне карап, балаларыңны тәэмин итеп, артыгын әти әнеңә кайтарып бирә алмаслык булсаң, тотынма дим мин бу эшкә. Ул бит үзенә күрә бер профессия. Миңа калса, бүгенге көндә иң кирәкле мәсәлән, аш телевидениене. Анда бара бигүче строка. Шулай бер позитив юк. Безнең илдә негатив бетсә, көчләр Мексикага поезд алган, тегендә җир шартлаган, көчләр Америкага, Мозамбикка, Африкага көчләр Шулай инде. негатив кына булсын. Без мәгълүмати вампирларга әйләнеп беттек хәзер. Мәгълүмати вампирлар. Biz артистлар, хәтта начарлары да, яхшылары да, әз булса да, җыр аша кешенең күңелен юатырга, күңелен йомшартырга мөмкинлек бирәбез. Минем уйлавымча, без бүгенге көндә иң гуманный дип әйтик. Иң кирәкле профессияләрнең берсе, мин шушы профессия белән горурланам. Хатыныгыз Ләйсән, сезне сәхнәдә зур җырчы булсын өчен үзенең артистлык җырчы карьерасы белән курбан итте дип әйтеп буламы? Менә бу сезнең карар идеме аның сәхнәдән китүе, әллә инде бу уртак фикер булдымы? Беренчедән, дөньяда 3 акыллы хатын булса, шуның берсе Ләйсән. Безнең яшь аралары бик күп. Без бик күп яшь аралары, без күршеләр генә, без бер авылдан. Мин аны шул чаклы төпле, шул чаклы булган дип уйламаганмындыр яшь вакытта. Яшь вакытта бит башкача фикердә яшисең. Без бит гомумән кеше бөтен берендә сынау, шагыштыру шагына. Бәяли ала. Шуңа мин Ләйсәнне инде бер кешегә дә алмаштырмыйм. Аны менә шагыштырырга ярамый. Менә моның хатыны әйбәт, менә моның хатыны булай дип. Һәр кем үзенекен яратырга тиеш, һәр кем үзенекен мактарга тиеш. Аның Ләйсән турында сөйләр өчен аеру бер тапшырышлар кирәк. Үзе белән киңәшергә кирәк. Аның фикерләрен тыңларга кирәк. Аның үз фикере бар. О төпле.
ул бик төпле хатын. Беренче кайтып чыгып киттек гастрольгә Сибиргә, Кагалым, Ноябрьск, Сургут, Нижневартовск, Покащи, Сибир яклары. шунда йөрибез. Шунда буш вакыты булса, телефонга жүгерә дә балаларга шалтырата. Балалар тияктан җылап шалтырата. Ләйсән бияктан акырып җылап утыра. Шак күзләрен бештырып сәхнәгә чыга да, җырлап чыга да, аннан миңа әйтә: "Син йөртмәйне, пожалуйста, мине. Мин бала интектереп, бала йөрергә җыенмыйм. Синең эшләгәнең җиткән. Мин гаиләдә тәртип тотармын, балаларны тәрбияләрмен. Син үзең генә эшлә инде", дип, Ләйсәнең теләге. Ләйсәнең теләге, шуңа күрә аңа рәхмәт. Bütün тамашачылар алдында, bütün аның туганнары алдында, үземнең туганнар исеменнән гомумән Ходай Тәгалә миңа хәтта эштә түгелдер. Бу хөрмәт тә миңа Алла Тәгаләнең иң зур бүләге, ул миңа Ләйсәнне бүләк иткән. Менә тәрбия дигәннән, сез үзегез балаларыгызга үзегез теләгәнчә тәрбия бирә алдым дип уйлыйсызмы? Һәм әйтәләр бит, менә балалар һәм аталар проблемасы. Балалар белән аталар арасындагы проблема сезнең гаиләдә ничек чагылыш таба? Мин бу сорауны алданып әйтә башлагачта җавабым әзер иде, чөнки мин усал кеше дөньяда, бик усал кеше, чөнки минем тәрбия шундый. Мин усал була алмыйча була алмыйм, аның барын әйтеп бетереп булмый. Мин шундый гаиләдә үстем. Миңа усал булмыйча чара юк иде. Әйе. Без иң башына сөйләшеп куйдык. Ләйсән, балаларның тәрбиясе өчен син җавап бирәсең. Тәртипсез булсалар, әлбәттә, атадагы Җаваплылык бар. Җаваплылык бар. Ләкин уку, белем, тазалык синең өстә. Калган bütün әйбер белән дә тәэмин итәрмен. Балалар синең өстә дип без башта ук сөйләштек. Ләйсәнне бүген авызында 32 теш. Үч тешләре дигез. Үч онык тәрбияле торган Ләйсән әбинең, менә шаярып әйтәм, Ләйсән әби дип, аны бик яратып бетермәй инде. Ләйсән әбинең 32 теше дә бар. Һәм шул ук әйберне ул балалардан таләп итә. Теше ортаманың нәрсә булган, сразу больницага елдан ел кайсы елган нәрсә булган, язып бараныкы, шагыштыра, үлчей. Шуңа күрә тазалык ягыннан bütün гаиләнең тазалыгы аның кулында. Менә сез 1996 елны биргән бер интервьюгызда сәламәтлеккә игътибарны арттырдым әле. Тәмәке тартмыйм, эшне ташладым дигәнсез. Менә бу яшәү рәвеше бүгенгә кадәр дәвам итә. Бу сорауның икесе дә дөрес түгел. Беренчедән, тәмәкене гомергә тартмадым. Гомергә бер тапкырда. Көтүче булып эшләдем, көттем. Көтү көткәндә иң кирәкле әйбер тәмәке вакыт уздыру өчен. Ләкин мин тартмадым. Аракы ул эчә белүчеләр өчен. Эчә белмисең икән, тотынма. Якын китермә. Безнең өйдә ул проблеманы булганы юк. Менә сез узган ел татар җыры конкурсында катнашмадыгыз. Инде аңлавымча, киләсе конкурсларда да җырчы буларак катнашу нияте юк кебек. Алла бирсә. Юк кебек. Ни өчен шундый фикергә килдегез? Беренчедән, мин үземне әллә кемгә куймыйм, бер вакытта да. Безнең бу оештыручының исеме белән әйтик, ул Марат Мәүлүтович Гараев. Татар сәнгатенә ул зур яңалык алып килде. Ул җырчыга бәя куйды иң беренче. Җырчыга бәя куйды, чөнки җырчының бәясе артты. Шын бәясе. Хакы дип әйтик. Ләкин ул бизнес. Ләкин ул бизнес, ул һәркемнең үз бизнесы.
Маратка Барыс медиа компаниясының бүген яшәү кирәк. Бүген җырчы җырлый. Шушы җырлаган җырчы бүген кирәк. Иртәгә нәрсә була? Ул кеше белән, ул кыз белән, ул җигет белән. Дальше ул компанияга аның кирәге юк. Кызыксынмый. Ул кызыксынмый да, кирәге дә юк. Чөнки ул бизнес. Ә монда мин чак кына икенчерәк төрле фикердә, мин милләт өчен борчылам. Җырчылар күбәйгәннән соң менә әйтик бит әле. Шул шушы компания шундый ниләр куйды, әйтик инде мөмкинчекләр тудырды. Шушы җырчыларга әлбәттә ел саен башкару, башкаручылар зәвыгы үзгәрде. 3 ноталы җырлар күбәйде. Чөнки мен әйттегез бит әле, Салаватта эшләгән, Салаватта җырлаган, Салаватта укыган дигән тенденция бар дип. Шулык әйбер башланды Барыс медиа компаниясында. Чөнки Алтын Барыс моңа чаклы бер хөкүмәт тарафыннан да, культура министрлыгы тарафыннан да андый исемнәр, андый әйтик бүләкләр булганы юк иде. Ә монда почти Россия уровенендә сиңа номинация бирәләр. Анда исем, яңа тавыш, үзенчәлекле җырчы, ел ачышы, зәвыклы артист. Анда бит 40 номинация. Миңа калса, ул номинация барга тиеш 2. Иң яхшы хатын-кыз җырчысы, иң яхшы ир. Беренче номинация. 40 номинациягә бүлү дөрес түгел, чөнки шушы 40 номинация булган өчен җыен мине башка кеше балаларны сахнаган кеше менгән сахнага менгән балаларны мин үпкәләтәсем килмәй. Башта үзеңне кем белә, синеке кем булган дип татар шулай бит инде. Без критиканы кабул итә белмибез. Менә шушы шупшар бетәр өчен бу әйберне ничек үзгәртергә кирәк. Татар җыры өчен, татар моңы өчен миңа шак кына күңелемдә борчулар бар. Шуңа күрә мин без бик яхшы мөнәсәбәттә. Марат белән. Марат тыңлый белә. Маратка әйтә, Марат, мин сине хөрмәт итәм, син татар эстрадасын күтәрдең. Шул вакытта шишендердең. Без һәр киемнәргә тырышабыз. Ләкин шишендергә теләгән җырчыны аны көчләп киендереп булмый. Яисә киресенчә. Бәлки шушы конкуренция өчен кирәктер. Миңа калса 2 булсын, 3 булсын, 4 булсын. Ләкин аның артында барыбер да милләти татарга кирәкле кануннар, законнар сакланырга тиеш дип. Бу очракта татар моңы конкурсы, татар җырына альтернатива булып тора аламы? Татар моңы татар җырына альтернатива булып тора алмый. Беренчедән, аның форматы, икенчедән бюджет. Барыс медиа фақат үз бюджетыннан чыгып эшитә. Татар моңы инде не инде? Урысча әйтмешли, по остаточному принципу. Калса, әле шулай да бездә татар моңында күбрәк бушка эшләүчеләр. Бушка жюри әгъзалары, бушка эшләүчеләр, билет өчен янучылар, шулар конкурсы ул. Ләкин ул пафос юк. Безнең менә без эшләгән әйтик инде конкурс бу күп тамашачыга охшамый. Аларга кайсы берсенә шоу кирәк. Кайсы берсенә менә бит әле әгәр дә без инде соңгы елларда Барыс медиа компаниясына критика ясыйбыз. Мин дә ясыйм, башкалар да ясый. Нишләтсәң дә заллар тулы бит. Нишләтсәң дә заллар тулы. Халык килә. Ихтияҗ бар. Әле миңа шалтыратып тәңкәне карталар. Сез бит Марат белән дуслар, 3 көнә билет табынды дип. Мин шалтыратам, Марат, сине һәр өчен калдыр инде.
Айза кичкән табын микән? Тап менә шушындый кешеләр сорый. Димәк, мысы да кирәк. Шулай. Менә һәрбер фестиваль, һәрбер конкурсның арың нинди дә булса нәтиҗәсе булырга тиеш. Шулай бит. Кемдер анда яңа тавыш аша, яңа артистны аша, яңа авторларны аша. Бу нисбәттән безнең республикада әле узган ел беренче тапкыр үткәрелгән Үзгәреш җиле фестивале. Ул нинди дә булса нәтиҗә бирде дип уйлыйсызмы? Ну, ул турыда резонанс булды. Бу мәнәмдә нәтиҗә көтәргә кирәк идеме? Бу фестивальдән. Татар эстрадасында ниндидер яңалык кертүдә сез үзгәреш сиздегезме? Менә бездә эстрада нәрсә дә булса да үзгәрдеме? Үзгәреш сиздер өчен мондай зур әйберләрне, бу зур әйбер, бу хөкүмәт тарафыннан, Дөнья масштабында эшләнә. дөнья масштабында татарлар әйбер. Бу әйберләр беренчедән киңәшләшеп эшләргә тиеш. Миннән сораучы булмады, киңәшләшүдә булмады, хәтта карарга килеп чакырышы булмады. Шуңа күрә мин бу нигә бәя бирә алмыйм. Не күрмәгән әйберемне, тотып карамаган әйберемә мин бәя бирә алмыйм. Мин көтәм икенчесен. Нәрсә булыр икән? Ну бит инде исеме дә үзгәреш җиле булгач, нәрсәдер үзгәрергә тиеш. Әлбәттә яхшы якка. Шуңа күрә бөтен әйбер чагыштырганда гына беленә. Мин көтәм икенче чыгарылышын. Кемнәр булыр икән, кемнәрне алырлар икән, нинди принцип белән алырлар икән җырчыларны дигән фикер мине борчый. Зур кызыксыну белән көтәм мин икенче сериясын. Әгәр дә бу проектка Салават Фәтхетдиновны чакырсалар, ул риза булыр идеме бу проектта эшләргә? Мин беренчедән минем анда эшләргә хакым юк. Ни өчен? Мин бер эшне башлыйм икән. Мин аңа номер согам. Менә безнең быел 29-нчы номер. Шалы шәһәрендә ятим балалар хөрмәтенә Салават кубогы дигән гонка оештырыла. Беренче иң зур гонкаларның берсе ул гонка звезд. Мәскәүдә үткәрелә. Икенчесе Татарстанда кубок президенты. Иң шәп узышларның берсе. Өченчесе бердән-бер благотворительный ярыш Шалыда безнеке. Шуңа кеше килергә омтыла. Шушы ярышны мин үткәрәм быел 22-нче тапкыр. 22 тапкыр. Әгәр дә мин үзгәреш җилендә беренчесенә катнашып, яисә миннән киңәш сорап әйтсәләр, мин беренче номер куер идем. Икенчесенә катнашыр өчен киңәшче, ассистент или яисә тамашачы итеп үземне күрә алам. Мин номер сукканда булмадым. Мин анда үземнең кирәгем бар дип уйламыйм. Салават әфәнде, бу дөньяга берәү дә мәңгелеккә килми. Менә бигрәк тә танылган кешеләр арасында аларның дөньядан китеп баруы халык арасында ул ниндидер бар резонанс тудыра. Без соңгы арада гына татар җыр сәнгате өчен бик зур өлеш керткән ике зур җырчыбыз шәхесебезне югалттык. Әлфия апа Абзалова, аның нәкъ 40 көнне сезнең якташыгыз Хәния Фәрхи китеп барды. Сез аларның икесе белән дә бик тыгыз элемтәдә булган иҗатташ дуслар, сәхнәдәш дуслар. Аларның менә шушы китүе сезнең күңелдә нинди хисләр уятты? Булдымы алар? Нинди уйланулар дип әйтик? Ул миндә генә түгел бу хис, безнең гомумән гаиләдә. Әфепа киткәннән соң, Хәния киткәннән соң, Ләйсән белән дә без таныш кына сөйләшәбез. Мин үз тормышымда үз хыялларым белән яшәйм. Ул да үзенчә борчыла. Әлфияпаны аңлыйм. Ничек кенә легенда булса да, мин аны бу дөньяда иң яртыган хатыным, иң яртыган кеше бу минем. Ләкин
Мин монда бу сүздән әйткәнем юк иде. Азаккы сәгатьләрне чаклы үлгәнче. Янында Зөлфия булды, кызы. Һәм иң соңгы вакытларында мин булдым. Ләкин Зөлфия белән без киңәшләшә идек. Инде аптырагач инде тизрәк кенә китсә иде дип. Чөнки ничек азапланганын күрү ул бик авыр күренеш. Шуңа күрә мин инде башта яшар вакытта бу кеше кашында үләр бит инде. Бу кеше кашында булса китәр дип уйлый торган Әлфия патронда. Мин нишләрмен икән? Җылармын микән мин? Мин нишләрмен икән дигән мине бер сорау борчый иде. Теге соңгы 2 ел ярым бу бик күп бит. 2 ел ярым, ул 2 ай ярым түгел, 2 ел ярым. Шуны шунда уйда йөрү, шунда уйда хәсрәттә. Зөлфиягә рәхмәт. Нишләптер Әлфия апа киткәч ул шаклы борчылмадым. Чөнки мин аның ничек борчылганын, ничек газапланганын күрдем дә, шуңа күрә үземчә кичердем. Хания инде Хания ул фаҗига. Ул аяз көнне яшен суккан кебек. Мин әллә бу турыда әйтергә теләгем юк. Әзердә түгелме, вакытлар узгач бер утырып Хания турында да, Әлфия апа турында аерым сөйләшербез. Чөнки булар икесе дә бик зур тема. Менә Зур югалту һәм бик зур тема. Бу темага кергәч беренче минутта гына чыгып китеп булмый. Сез бит Салат әфәнде Илһам абый белән Әлфия апаны үзегезнең концертларыгызда кабаттан тамашачылар алдына алып чыккан кеше. Инде без уйлар идек, Әлфия апа белән Илһам абый чыгарып, Салават үзенә тагында популярлык эзли дисәң, сезгә ул чиктән тыш арткан. Аны әйтүчләр булды. Әйтүчләр булгандыр, әйе. Менә аларны яңадан кабаттан сәхнәгә чыгару, сез нәрсә әйтергә теләдегез? Безнең менә бу улпат җырчыларыбызны без җәмәгать онытырга тиеш түгел, алар исән, менә алар дип әйтү максатыннан эшләндем ул. Һәм аларның реакциясе, ул улпат җырчыларның, алар ничек кабул итте аны? Артист, яхшы артист, зәвыклы артист, ул сәхнәдә үләргә хыялына. Әйтә торганнары, менә шул артист сәхнәдә уйнаган вакытында, җырлаган вакытында үлеп киткән икән. Аның әйткән сүзе бар, менә шул тормышка ашты дип әйтә торганнары элек. Яхшы артист сәхнәдә үләргә хыялына. Менә кемдер бит Мәккәгә барып шунда үләргә китә. Артистны тиз үтерәсен килсә, миңа калса сәхнәгә чыгармаска кирәк. Әлфия апа да, Илһам абый да, алар сәхнәдә башка нәрсә күргәннәр. Әйтәм бит, ул шул бер сум булгандыр инде алар ул вакытталарның нее, командировочный. Гонорар, жол бәясе. Әлфия апа әйтмеши, палка. Без палкага эшлидек. Әлфия апа, без палка өчен эшләдек дип. Чөнки сендә бер таяк куялар да, аяз агында сиңа зарплата бирәләрдер инде. Шулай дип уйлыйм. Һәм бер сум командировочный. Әлфия апа белән бергә эшлибез. Ул шундый кызык момент. Кай вакытта сөйләшәсеңме дуслар белән? Без киләбез, 22 кеше, 23 кеше, безгә 3 бүлмә кызлар өчен аерым, 2 бүлмә шундый, 1 бүлмә мондый, иртән төшке аш, иртәнге аш, концерттан соң кичке аш. И шул вакытта инде әлбәттә мин командировочный бирмим икән. Чөнки барда түләнгән, барда оештырылган. Шунда Әлфия апа килә икән дә әкрен генә музыкантларга сезгә бирмәдеме? Әлфия апаның кайфы юк. Мин башта аңламыйм. Нишләп кайфы юк? Командировочный бирелмәгән икән. Аның командировочный 20 тапкыр, 30 тапкыр артык аңзарлатасы. Юк, аңа ул эш хакы кирәкми. Аңа командировочный кирәк. Ул аның канына сиңгән. Шул командировочный алып тыгып куйса, шул 500 сумын, 1000 сумын күрәсен күңелне җылтадыр инде. Ул шул мир яшәгән. Әлфия апа белән
Миңа кай вакытта әйтәләр инде. Әлфия турында бер-ике кызык фикерләрегез әйтегез. Истәлекләрне. Мәктәп Әлфия апаның кызыклы хәлләре бик күп. Ләкин аның берсендә сәхнәдә һәм телевидениедән сөйләп булмый. Менә игътибар иткәнегез бар микән, Салат әфәнде, зур җыелышларда безнең һәрвакытта түрәләрнең бер әйтә торган яраткан сүзләр бар. Безгә телне, милләтне сакларга кирәк, гореф-гадәтләрне сакларга кирәк диләр. Әмма ләкин менә минем үземнең шәхсән берсенең генә дә авызыннан безгә татарларның санын арттырырга кирәк дигән әйтүче юк. Бактың исәп без елдан-ел дөресен әйткәндә сан буенча кимибез. Безгә кимеп беткәннән соң ул телнең дә бит әле гореф-гадәтнең дә кирәге калмаячак. Әгәр дә менә шәхси генә мисалга китереп карасак та, сез үзегез гаиләдә 6 бала үскәнсез, шулай бит. Бүгенге дә сезнең 3 бала. Мәсәлән, мин үзем 5 балалы гаиләдә үстем, бүгенге көндә минем 2 бала. Ягъни 50-60%-ка бала саны нәселдән бара-бара кими. Сезнең бу хакта уйлап карагыз юкмы? Ни өчен инде безнең тормышлар да җитештибез, балаларны аз үстерәбез. Элек тормыш ул чабата белән җөргән, кем әйтмеште име, идән тутырып бала чага үскән. Ни өчен шулай бу? Бу замана чиреме шулай? Ничек аңлатырга да белеп булмый. Бу бик глобаль, зур мәсьәлә. Татар конгрессы җыела. Анда нинди мәсьәләләрне күтәрәләр? Миңа калса, милләти татарга кагылышлы мәсьәләләрне шунда кирәктер күтәрергә. Теге Австралиядә яшәгән 6 татарны эзләп бирәсе түгелдер безгә бәлки. Монда татарның кыйбласы монда. Уясында үрчетергә. Уясында. Менә аның татар кайда яшәсә дә аның мәркәзе Казан, кыйбласы Татарстан. Инде төзелмәгән әйбер калмады. Казан иң матур шәһәрләрнең берсе. Бәлки шуңа ышанып кайтырлар. Ләкин хәзерге мен белмим инде, бу ипотекасы да бар. Ярдәме дә хөкүмәт тарафыннан да бирәләр бит инде. Акчасын да биреп торалар. Миңа калса бу балаларның тазалыгыдыр дип уйлыйм, тазалык. Сәламәтлек. Әйтәм бит. Хәзер башта әйтеп киттем бит. Хәзер инде баланы булдыру һәм гомумән хатын-кызга баланы табу проблема. Яшьләрнең тормыш алып барулары, аларның тормышка булган мөнәсәбәте үзгәрде. Алар бит бар дип сөйнми, юк дип көйнми. Яңа чыккан iPhone алса ул, теге үзенең дустына алдарак, мактанып калыр өчен. Ул тормыш шу белән бара дип уйлый. Менә безнең театрда ел саен 1-2 музыкны килеп китә. Музыкантларның әйтмим кайсы икәнен, баянчылар инде берсе Альфред, берсе Илфат Шәйхов, алар инде тотыраклы кешеләр, алар бер төрле музыканы дип тора. Һәр вакытта әйләнештә ничә еллар үтте. Аларга хатын да кирәкми, бала да кирәкми. Шунда инструментны уйнап алганча ничек түзә? Чыгып дәбәттә сорып тала. Әле берсе арткы телефонда кесәсенә телефон тагып чыккан. Сәхнәгә. Ничек бәреп үтермәдем, үзем генә беләм. Алар телефон белән яши. Менә беренче, бу бит радиация. Бу тазалыкка зәгыйфлек китерә торган иң начар әйберләрнең берсе. Тормышка караш белмим, үзгәрмичә. Менә минем кызымның 3 баласы бар. Лиана өлкән кызым, минем зур кызым, 3 баласы бар. Кияү Фердинанд. Мин шаккаттым, менә беренче мин әйтә, бездә садикта ди торабыз беренче чиратта ди. Әйтәм, нишләп? Многодетный ди. Оказывается, 3 бала многодетный. Күп балалы гаилә. Бу бит инде 3 бала. Белмим инде.
Бу зур мин хәтта бу сорауга җавап бирергә әзер түгел. Моның өчен безнең бар укымышлы кешеләр, бар безнең система здравоохранения, статистика, нәрсәдән килеп чыга бу? Кешене бит инде өенә кереп шакы биреп булмый, әйдәгез бала табыгыз дип. Бу кайчанда булса моның азагы булачак инде. Или бетәбез, или калабыз, или артабыз. или артабыз. Артыгын артмасак та калса әйбәт инде. Шу булганын саклый алсак, заман рәвешенә туры китереп. Менә сез быел 29-нчы сезон дип әйттегез. Әлбәттә, тамашачы ел сайын Салават Фаткатировтан концертында ниндидер могҗиза, ниндидер яңалык, ниндидер мөгез көтә. Әлбәттә, ел сайын тамашачының шакка тору ул җиңел әйбер түгел. Менә 20-нче сезон вакытында, ялгышмасам, сезнең шундый фикерегез булган, китү сәхнәдән, китү уе булып алган. Ни өчен ул барлыкка килде сездә? Ул андый уй. Ул әйбер булып алды шул. Ул әйбер булып алды, мен нәрсә икәнде. Минем булып алган әйберләр, минем булып алган әйберләр бик күп. Кызулык белән дә дусларның киңәше буенча да, куштырнаклар эчендә, куштырнаклар эчендә, бәлки сынау өчен миңа бу әйберләрне биргәндер Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Мин аларны җиңеп чыктым вакытында. Менә хәзер уйлыйм, 20 елдан соң ул бизнес бик кызык иде бит. Менә булгач, 10 ел элек булган инде. 10 ел элек бизнес өлкәсендә дә кешегә тырышкан кешегә, баш эшләгән кешегә эшләргә күп. Шу бизнес башында бутадым икән минем. Мин шул вакытта Аллаһ Тәгалә саклап калгандыр инде. Кайдадыр бывший директор шундый фирманың дип бәлки сөйләрләр иде. Сәхнәнең шундый бер ачы бер законы бар. Нык оямый торган. Сәхнәдән бер китеп, кирегә килеп, шул кадәр уңыш яулаган кешене хәтерләмим мин. Кире кайту икеле. Андый ниләр үрнәкләр булды. Ләкин менә мине күрәсең, Аллаһ Тәгалә саклап калгандыр инде. Бәлки хатын киңәш иткәндер, бәлки үзем сиздем икән. Әлдә ярый шушы әйберне эшләмәгәнмен. Сәхнәсез нишләр идем? Әле ни әйтмешли, күпме студент дөнья күрмичә калыр иде. Аллаһка шөкер. Бер әйбер дә булай гына эшләй алмый. Сезнең менә шул дистә еллар халык алдында чыгыш ясап, концертлар алып барып, җырлап, әле тагын әйтер сүзегез күңелдә. Калдымы әле ул? Җитәме әле ул? Беренчедән, минем инәй бик, ничек дип әйтим икән, фәлсәфи, уйга ничектер күңелендәгесен ничек бар шулай әйтә торган. Көчле түзем кеше. Кызганыч бик сирәк кайтам инде. Әле бик җыралы ул, бик җыр шаярта. Бер күпмедер вакыт кайта алмыйча йөрдем дә, Аксәйттән килделәр кунакка безгә туганнар. Матур иттереп язып җибәргән телефон номерын. Салаватка бирегез дипме? Салаватка бирегез әле. Телефонын тахыр дип. Дипломат инде, дипломат. Сәлам да юк, привет та юк. Шуннан соң шалтыраттым, гафу үтендем. Мөмкинлек чыкса, дуслардан, танышлардан, яхшы танышлардан вертолетларын сорап торып, шул кайтып киләм. Шул менә бүген кайта алмасаң, таң китәм, 1 айга куядыр, 2 айга куядыр, шуңа күрә
Әле әни бар, әни исән. Инде әни 87 яшькә китте. Субханалла. Аллаһка шөкер, субханалла. Без бала. Әлбәттә, бала кешенең битәр, без битәр үсәбез генә. Әйе. Без әле бала. Шуңа күрә хыяллар да бар, теләкләр дә бар, уйлар да бар. Әле ташларны җыярга иртәрәк. Сезгә бала булып та, әти булып та, бабай булып та озак яшәргә язсын. Амин. Тапшыруыгызга килүегез өчен зур рәхмәт, Салават әфәнде. Бары тик уңышлар һәм очрашулар насыйп булсын. Амин, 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 шулай булсын. Рәхмәт барыгызга да.